Илгаз. Тарихыбызның фаҗигале сәхифәсе. Казанның егылуына 426 ел. Октябрьнең 15-ндә Казан ханлыгының пайтахты Казан каласының егылуына, милли дәүләтчелегебезнең һәм политик мөстәкыйльлегебезнең бетүенә 426 ел тула. Моннан 4 гасырлык башыбызга төшкән милли фаҗиганың башлангыч вакыйгалары Казан ханбикәсе Сөемнең шәхси язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Сөем Нугай мирзасының кызы була. Аны 1535 елда Казан ханы Сафа Гәрәйгә кияүгә биргәннәр. Ул дәврдә Казан ханлыгы белән Московия арасындагы тартышлар көчәйгән була. 1549 елда хан Сафа Гәрәй вафат булган. Тәхеткә аның 2 яшьлек улы Үтәмеш Гәрәй утырган. Дәүләт белән идара итү анасы Сөембикәнең өстенә төшкән. Ул чакларда Мәскәү патшасы Иван IV инде буйга үсеп җиткән егет булган. Соңгарак Явыз исемендә тарихка кергән Иван IV Казанны буйсындыру өчен сугышлар чыгарып торган. Казан тәхте тирәсендәге эчке капма-каршылыкларны оста файдаланып, татар дәүләтен эчтән зәгыйфләтү өчен интригалар оештырган. Тәхет тирәсендәге асылзатлар һәм гаскәриләр икегә бүленгәннәр. Берәүләре сугыш булдырмас өчен Мәскәү патшасына буйсынуны мәхкүл күргәннәр. Буларның башында Мәскәү хезмәтендә торган Касыйм ханының улы Шах Гали торган. Ул Мәскәү патшасының ярдәме белән Казан тәхтенә менү ягын караган. Кырым ханы нәселеннән булган Казан ханы Сафа Гәрәй үлгәч, Сөембикәгә аның улы Үтәмешкә каршы эчке фитнәләр оештырган. Икенчеләре Сөембикәне һәм аның бәйсезлек политикасын яклаганнар. Алары Кырым төркемен тәшкил иткәннәр. Казан тәхетенә Касыймлыларның менүен теләмәгәннәр. Сөембикә Казан дәүләтенең бәйсезлеген саклап калу өчен башка дәүләтләр белән яхшы дипломатик мөнәсәбәтләр урнаштырган. Казанны Мәскәү һөҗүменнән саклау мөмкинчелеген күбәйткән. Хәйләкәр Иван IV үз куштаннарының Казан тәхетенә дәгъвасын яклаган булып, Казанга һөҗүм итүче Мәскәү гаскәрләренең башына Шах Галине куеп караган. Гаскәр белән Казанны үз кулына төшерә алмагач, Сөембикәне һәм улы Үтәмешне Мәскәүгә тапшырсагыз, ул чакта сезне тынычлыкта калдырам дигән шарт куйган, вәгъдә биргән. Шах Гали тарафдарлары 1551 елның 11 августында Сөембикәне тотып әсиргә биргәннәр. Тарихи риваятларга күрә, Сөембикә ире Сафа Гәрәй ханның кабере белән бәхилләшергә рөхсәт сораган. Газизере хан Сафа Гәрәй кабере алдында бу сүзләрне сөйләгән. Бу монолог төрек язучысы Илгаз Вахап ханымның Сөембикә исемле тарихи романынан алынды. Эй сөйекле падишам Сафа Гәрәй, үзеңә бөтен милләт хатыннарыннан да якын булган хатыныңны күрәсеңме? Синең белән бергә озак ханлык итәргә насип булмады. Вакытсыз вафат булдың. Ни өчен мине тол улыңны үксез ташлап, кара һәм салкын җир астына кердең? Җаның хәзер кайда? Синең газиз җаныңа кушылып бергә булуны телим. Эй газизем, күрәсеңме, хатыныңны Мәскәү патшасы иленә илтеп, урыслар кулына тапшыралар. Мин ялгызлыкта калып,
bu vahşilikке karşı tıra almadım. Eğer de tilimiz hem dinimiz bir bulgan memleketke sürseler, bu kadar yanmaz idim. Söyükli padişam, bu açı günümde kim kilip mini yuvattır, kim göz yaşlarımını to'xtatır, kim yüreğimni tınıçlandırır. Kaygılarımını kimge söyleyeyim, uluma mı? Ul sütten ayrılmagan. Atama mı? Ul bu yerden yırak. Şahgali taraftarlarına mı? Alar meni uruslarga birirge ant ettiler. Süyüklü hanım Safageray, niye için süyüklü bir kendinin açı göz yaşlarını görmesin? Mında merhametsiz, vicdansız urusçular meni kabrin yanından alıp giderge tıralar. Halık kaygıların şahsi beleler kapladı. Artık yıllarga da takatim yok. Gözümden yaş çıkmay, kuvvetim süne. Nindi günahım var iken. Bu sözlerden soň Süýünbike ýeri Safageray kabir üstüne hursiz ýygla. Şol wagt Süýünbikeni urus kimesine alıp giteler. Bir türküm haýynlarynyň Süýünbikeni Mäskewge tapşyryw hakynda habar Kazan halkyna bek tez taralgandan soň uramlarda suguş başlangan. Süýünbike urus kimesinde huşuna kilip, tütünge batkan Kazan kalasyna karap bu sözlerini aytkan. Kazan, kaygılı hem kanlı şehir. Başından tacın düştü. Hazır sen tol hatın gibi yetim kaldın. Sen hazır gurur tügül, miskin hem kulsun. Başsız bir arslan gibi zayıfsın. Her devlet akıllı padişası bilen idare edile, kuvvetli askerleri bilen saklana. Bu hal bulmasa, halık yaşayalmaz idi. Ey dertli şehir, ütken günlerini iske alıp, benim bilen birge yıla. Kayda senin elikki bay beyramlerin, kayda senin galim türe hem beklerin, matur kızların, hem kahraman yigitlerin. Bar idi zamanlar, bal akkan yırmaklar, halık bilen görülep turgan uramlar. Hazır anda kan ağa. Şah Gali taraftarları halıkны kılıçtan geçireler. Ya Rabbim, en azgın düşmanımız Şah Gali türkümüne bütün cezalarını bir. Meni uruslarga tapşırıp, en kıymetli minutlarımda halkımdan ayrıcı bu hainlarının başlarına da kaygı gelir, ama soň bulur. Bütün tilagim Kazanda kaderli irim bilen birge buluydu. Nasip bulmadı.
Сөембикә Мәскәүдә. Мәскәү патшасы Иван IV Сөембикәне үзенә буйсындырырга, аның ярдәме белән Казанның үзенең курчагына әйләндерергә, Мәскәү хакимиятен кабул иттерергә маташкан. Бу хакта Сөембикә Мәскәүдә патша Иван белән ханбикә Сөем арасында булган сөйләшү дигән әдәби парчаны тапшырабыз. Диалог түрк язучысы Илгаз Вахап ханымның Сөембикә исемле тарихи романынан алынды. Мәскәү, Кремль, 1551 ел. Кремльдә бик ашкынулы бер вазгыять иде. Күренекле түрәләр сарайның күркәм залларына иртүк җыйналдылар. Митрополит Мажаюри, сарайның баш попы Сильвестрий, принц Андрей Курский, аксөякләрдән Алексей Адашевларның һәммәсе дә күтәренке рухлы. Митрополит: "Бу хатынга акылым җитми. Ирләрнең башына килмәгән гаҗәеп планнар корды. Хәтта безнең иң ышанычлы дусларыбызны урыс дошман итә алды. Хәзер инде милләтемнең каны түгелмәсен дип, үзен үзе курбан итте." Үзен бик матур диләр. Бик кызыксынам. Тизрәк күрәсе иде. Кирков белән Глинка туктамастан Сөембикә хакында сөйләшәләр иде. Шул вакыт патша килә дигән ишарат бирелде. Залдагыларның һәммәсе аякка калктылар. Иван IV җиңүче шикелле мөһим бер кыяфәт белән тәхетенә килеп утырды да, Алтын Урда ханлыгы тарафыннан Иван II-гә бирелгән таҗны башына киде. Як-ягына каранып, залдагыларны сәламләде. Шул арада аның күзләре князь Серебряныйга текәлеп калды. Һәм: "Мәшһүр асиребезне китер. Күрик әле", диде. Серебряный борчулы һәм күңелсез хәлдә булып, патшаның гадәттә бирә торган җәзаларын күз алдына китергән иде. "Ханбикәне китрим, әфәндем. Әмма китерә торган ханбикәбез бер инсан булуыннан бигрәк, бер милләтнең мәхәббәте, аның рухи өстенлеге һәм гасырлар буенча яраткан мәдәниятенең бер гүзәл хатын шәкленә килгән шәүләседер. Аның безгә корбан булып бирелүе хаклыкны түгел, бәлки хаксызлыкны аңлатудыр. Мондый бер хатынны әсир дип китергәнем өчен мине тарих гафу итмәс дип куркам", диде Серебряный. Сөембикә килеп керү белән һәммәсе дә аякка калктылар. Бер әсирне түгел, бәлки бер кунакны хөрмәт белән каршы алган шикелле бөгеләрәк сәлам бирделәр. Сөембикә һичбер төрле түбәнчелек күрсәтмәде. Бер хөкемдар кыяфәтендә үзенә бирелгән сәламләргә җавап ишарәтләре бирә-бирә, алдан хәзерләнеп куелган урынга гүя үз тәхетенә барган шикелле барып утырды. Ул һаман да тәкәббер, батыр һәм ачык сүзле. Чөнки үлемнән куркмагач, башка курка торган бер нәрсә дә юк иде инде. Патша аңа карап: "Минем белән дус буласы урынга кирәкмәгән планнар курдыгыз. Миннән сезгә зарар булмас иде. Кемнәр файдасына эшләгән булсагыз, шул ук кешеләр үзегезне алдаттылар һәм миңа саттылар. Һәммә тартышның нәтиҗәсе менә шул. Миңа әсир булдыгыз." Әйткәнегез туры. Мин сезнең әсирегез булдым.
Аллага янә дә шөкер итәм, чөнки мин әсир булдым. Сезгә тәлинкә тотучы кол булмадым. Әсир белән колның аермасы нәрсәдә? Әсир үз ватаны өчен үз азатлыгын югалткан кеше. Тәлинкә тотучы кол исә үз мәнфәгате өчен ватанын фида иткән кеше димәктер. Siz үзегезне курбан иттем дә, ватанымны коткардым дип уйлыйсыз шикелле. Мин сүземдә тордым. Үземне әсирлеккә тапшырдым. Инде нәүбәт сездә. Биргән вәгъдәгезне тотумы, яки төкергән төкерүгезне кире ялаумы? Һәр икесе дә үз кулыгызда. Мәмләкәтегездә ватан файдасы өчен һәр нәрсәне курбан итүчеләр дә булды. Хәтта сезне дә курбан иттеләр. Мәмләкәттә арыслан да булыр, эт тә булыр. Яхшы кешеләр дә күп, сатылучылар да бар. Әнә шундый сатылучы кешеләрне сез бик оста таптыгыз, һәм алар белән иптәш булдыгыз. Мин һич кем белән иптәш булмадым. İbdəş degen сүзнең башка бер мәнәсе эш берлеге корган кеше димәктер. Сөйләүгезгә караганда, безнең илдә сезнең эшләрегезне эшләгән этләр дә аз булмаган булса кирәк. Siz курыкмый торган бер хатын икәнсез. Зиһенле һәм акыллысыз. Сезнең белән дус булырга уйладым. Һәм шуны сорыйм. Кабул итсәгез, тәхтегезне кире бирәм. Азат булырсыз. Дошманнарыгыздан үзегезне саклармын. Təklifiniz üçün rəhmət padişah həzrətləri. Lakin anı qəbul etə almayım. Çünki sizin qılığız bularaq təxtkə çıxuğa qaraganda cəhənnəmgə kituni 1000 mərtəbə artıqraq görəmin. Sizgə mənim qılım bulığız deganim yox. Sözlərimni dürüst anlamadığız buğay. Min faqat dostluq təqdim etgan idim. Din, şəriat həm urf adətləri bir bulğanlar gına çin duz bula alalar. Bizning ise şəriatımız da, urf adətlərimiz də bir tügel. Turısını etsəm, minim bilən duz bulu tügel, hatta düşman bulurga da sizin kıymetiniz citerlik tügel. Albatta tügel. Min bir taxt hocası patşamın. Siz bir tutqun. Almaz, timir sandıqqa düşsə də almaslığın yugaltmaz. Amma bir piyala kisəgi altın sandıqda saklansa da üz kıymetine bir нәрсә дә куша алмас. Минем bir piyala kisəgi bulğumnu, ya özünüzün almas bulğunuzu нәрсә белән isbat итәсез? Әнә başıгыздағы тач белән. Ул тачны минем зур babam сезнең бабагызга кидерткән иде. Мин сезгә ул тачны кидерткән кешенең кызымын. Әмма сез иттә күбеп тач теләнеп йөргән кешенең олысыз. Инде кемнең алмас, кемнең piyala kisəgi булганын siz үзегездә әйтерсез. Бу күренешнең башынан ахырына кадәр Кремль залында тыңлап утырган Мәскәү түрәләренең башына бер сөал килде. Мондый хатыннары булган бер милләт ничек юк ителсен? Зур куәтләр тәсирендә аларның хөкүмәтләре йыгылса да, милләтен юк итәргә мөмкинчелек бар микән дип залдан чыгып таралган вакыт алар бер-бирләреннән сораштылар. Инде яңадан тарихка кайтыйк. Казандагы Мәскәү партиясе Сөембикәне улы Үтәмеш белән Иван IV әсирлеге тапшырганнан соң, химиячесе Мәскәү ярдәмендә Шаһ Кали Казан тәхтенә менә, әмма тәхттә озак утыра алмый. Казан халкы һәм ханбикә Сөем тарафдарлары аны яратмыйлар. 6 айдан соң Гали тәхттән төшерелә. 1551 елның ахырында Казан тәхтенә Астрахан патшасының улы Ядкәр менә.
Ханбикә Сөемне Мәскәү патшасы Иван IV-гә әсирлеккә тапшыру Казанны рус явыннан саклап кала алмый. Иван IV Казанга һөҗүмнәрен туктатмый. Киресенчә, бөтен гаскәрләрен туплап, Казанга юнәлә, шәһәрне урап ала. Хәтта Мәскәү яклы аксөякләр дә үзләренең хатасын таныйлар. Рус тарихчыларының язуына күрә, Казан халкы үз йортын саклап, шәмләнеп, рус гаскәрләренә каршылык күрсәткән. 1552 елның 15 октябрендә 150 меңлек рус гаскәрләре герман инженерларының ярдәме белән каланың калын диварларын мина белән шартлатканнан соң шәһәр эченә бәреп кирә алганнар. 30 меңлек татар гаскәре, картлар, бала-чагалар һәм хатын-кызлар соңгы тамчы каннарына кадәр сугышканнар, әмма Казан егылган. Явыз Иван Сөембикәне Шаһкәлигә хатынлыкка биргән, аның ул үтәмешне чукындырткан. Аңа Александр исем биргәннәр. Ул икенче татар ханлык Астрхан руслар тарафыннан басылып алынган елда, ягъни 1556-да вафат булган. Үтәмешне Архангельск соборына күмгәннәр. Сөембикә калган гомерен Касыйм шәһәрендә диненнән чыгарылган ул үтәмешне һәм ире Сафа Гәрәйне сагынып, кайгы эчендә үткәргән. Фаҗигале Казан тарихының тагы бер гыйбрәтле сабагы бар. Иван IV Казанны тәмам басып алгач, үзенең куштаны Шаһкәлигә дә вәгъдә иткән тәхетне бирми. Урыс гаскәрләре күркәм һәм бай шәһәрне, бөтен мәмләкәтне талаганнар. Явыз Иван гаскәрләренә кулыгызга нәрсә ләксә, күзегезгә нәрсә күренсә, шуны алыгыз дигән әмер биргән. Таланган алтын һәм башка затлы әйберләрне 12 көймәгә тиеп Мәскәүгә сатканнар. Шул алтынга Иван IV әле дә Мәскәүнең Кызыл мәйданында торган Василий Блаженный чиркәвен салдырткан. Мөселман татарлар өстенә җиңү символ итеп, шул соборның манарасына ай өстенә тәре куйдырткан. Әле дә бу шулай тора. Şəhərlər, Kubalar, min beləm, Rim, Parijlar danır. İkumlemalarından versinə gönədə, alıştırma sine iminem Kazanım. Kazanım, Kazanım, bulağın bulgarım, çıkırlı yollarım, kınlağın Tuğay'nın yütəlle buzlanır. Bugün bakşada, ne dalda yanırım, kiləşəkli kuzlu bu benim Kazanım. Bugün bakşada, ne dalda yanırım, kiləşəkli kuzlu bu benim Kazanım. Azatlık Radyosu söylüyor.